Мына карагыз, Татар информ язамында. Контракт заключить иткәннәргә 700 мең икән. Акча белән хәзер инде Минниханов татар малайларын сатып алырга уйлый. Шулай итеп, кәфеннәрен әзерлидер инде. 700 мең кәфенлеккә бөтенесенә шулай. Акча өчен үлгәннәр китә инде. Ташбаш булгач. Шулай. Миноборонадан 210 мең бирәләр икән аена. Рәхәт инде. 2100 евро алырга инде. Кирәктер инде. Чөнки мискенлек Татарстанда да, Башкортстанда да шулай бит инде. Нищеброды. Поэтому вот и идут үләргә.